Сорауларыгыз бармы? Ярый, дәрес тамам. Сау булыгыз. Бүгінгі дәріслер бітті. Ауыр күн болды бұл. Ашысым келе. Минем дә. Амина, біздің белән ашханәгә барасың ма? Юк, егетләр, бара алмыйм, ашыгам. Кая чыгасың, Амина? Иртәгә эшкә урнашырга барасым бар. Тизрәк өйгә кайтырга да әзерләнергә кирәк. Нинди эшкә? Университет, укуың? Укудан соң эшләргә җыенам. Көненә 4 кенә сәгать, атнага 5 көн. Тырышачакмын инде. Мин урнаша торган оешмада студентлар ирекле график буенча эшлиләр. Хезмәткәр көнгә 4 сәгать эшләргә тиеш. Ә иртәнме, кичме, анысы мөһим түгел. Шәп икән. Студентлар өчен менә дигән эш. Айе, мин дә шундый эшне күптән эзлим. Укып була, эшләргә дә мөмкинлек бар. Тик бөтен җирдә эш тәҗрибәсен сорыйлар бит. Әйе. Ләкин хәзер эшкә тәҗрибәсезләрне бик сирәк алалар. Әминә, кем булып урнашасың? Ышанасызмы, юкмы? Белгечлегем буенча тәрҗемәче булып. Тәрҗемәче? Тәрҗемәче туташ, котлыйм сезне. Котлыйм. Рәхмәт, егетләр, мин киттем. Хушыгыз. Пока. Бай. Адиос, чао. Auf Wiedersehen.